ел эшләү дәүремдә балалар баксаһында тик башкорт телен үзебезнең пропагандалау өстендәмен. Моны быел да безнең балалар баксаһы, Аюкай Баймакаланың Аюкай балалар баксаһы Урал Батыр мәктәбе проектына кушылып, без Урал Батыр эпосын өйрәнә башланык. Моны был да балага тәрбиянән башка тагы үз телен тәрәнрәк өйрәнергә форсат бирә. Туган телен белмәгән бала ул хай кимәлле буласак, уның аңы хай буласак, ул ысынлап та белергә тиеш үзенең тарихын, мәдәниятен, телен, барлык юла, гореф, гадәтләрне бала белеп үсһә, бер дә камаса улай булмай. Менә безнең кызларыбыз да, улар рус телендә лә бик һәйбәт һөйләйләр һәм башкорт телендә лә. Балалар баксасында шарттар бармы башкорт телен өйрәнү өчен? Безнең Аюкай балалар баксаһы тик башкорт телендә алып барыла, уку, тәрбия эше. Шуга бездә ундай проблема тормай.